Саумысыз, хөрмәтле милләттәшләр, кадерле телевизор караучылар. НТР каналында сәләтеңне күрсәт тапшыруы. Һәм бүген эфирда мин Азалия Каримова. Әлеге тапшыруда бик күп җырчылар, шигырь сөйләүчеләр, пародия осталары катнашты. Әмма алып баручылар бүген беренче тапкыр. Студиябызның кунагы Ильяс Шәхмәтов. Ильяс абый, исәнме, кәефләр ничек? Аллага шөкер, бик яхшы кәефләр. Студияда мондый саф татар телендә сөйләшүче яшь кызыбызны күргәч, кәефләр тагын да ныграк күтәрелеп китте. Син бит инде безнең телевизор караучыларыбызга күптәннән таныш, шулай бит. Телевидение дөньясына син ничек килеп эләктең? Гадәттә инде телевидениега килеп эләгү өчен кастинг үтәргә кирәк. Мин дә инде башкалардан аермалы түгел. Кастингка килдем, үземне сынап карадым да, шуннан соң ничектер телевидение дөньясына килеп тә кердем. Афәрин. Белгәнебезчә, син бит әле җырчы да. Илһам җыр студиясының солисты да. Алып баручы да булырга авыр түгелме? Икесе дә бик күп вакыт таләп итә бит, шулай бит. Ансы шулай, ләкин иҗат кешесе ул инде русча әйтмешли талантливый человек, талантлив во всем диләр. Мин үзем турында әйтүем түгел, ләкин иҗат кешесе ул бөтен дөньяларда ничектер үземне сынап карый. Мин дә менә шулай тегендә дә тыгылып карыйм, монда да тыгылып карыйм, шулай итеп бара инде ул ничектер. Яхшы, димәк, талантлы кеше бөтен җиргә дә өлгерә. Әйе, шулай. Без сиңа алга таба да иҗади уңышлар телибез. Рәхмәт, бик зур. Менә шулай, җәмәгать, безнең бүгенге тапшыруыбыз гадәттәгечә түгел, үзенчәлекле итеп башланып китте. Бездә кунакта Каримова Азалия. Азалия Каримова 12 яшь 35-нче лицейның 5-нче сыйныфында белем ала. Нәфис сүз остасы, Шаян ТВ каналының йөзе һәм алып баручысы. Рәхмәт, бик зур. Менә шулай тапшыруыбызга ям керткән өчен, Азалия. Яхшы. Инде әйдә тамашачыларыбызга үзең белән таныштырып кит әле. Минем исемем Азалия, миңа 12 яшь. Мин 35-нче лицейның 5-нче сыйныф укучысы. Шаян ТВ каналының йөзе һәм алып баручысы. Шулай ук инде төрле шәһәр күләмендә үткәрелә торган чараларның алып баручысы. Афәрин. Син менә бала чактан бирле шуның белән шөгыльләнәсең, я мәсәлән күптән түгел генә ничектер кызыксынып киттең менә шушы сүз остасы булу белән? Мин шулай да яратам шигырьләр ятларга, алып баручы да булырга яратам. Шулай ук минем төрле хоббилар да бар. Мәсәлән, мин биергә яратам. Әле биюче дә син? Әйе. Менә үзең дә миңа сорау биргән идең, ничек өлгереп буламы дип. Бу шушы шөгыльләнүләрең синең мәктәпкә укуга зыян итмиме соң? Мәктәп минем өчен беренче урында, мин бөтен җиргә дә өлгерергә тырышам. Афәрин, киләчәктә балаларга, яшьләргә бирә торган төп сорау инде кем булырга хыялланасың? Кем булырга ниятлисең? Минем балалар табибы буласым килә, кешеләргә булышасым килә, һәм үзем өчен дә бу бик кызык һөнәр дип уйлыйм. Ләкин шушы татар дөньясындагы бәлки тапшырулар алып бару, сәхнәләрдә чыгыш итүне читтә калдырмыйм дип уйлыйсыңмы соң? Әйе, икесен дә бергә алып барырмын дип уйлыйм. Әлегә менә шушылай. Уңышлар сиңа, чыннан да сабырлык, тырышлык, бик күп вакыт кирәк булачак сиңа. Менә шушы Шаян ТВ телеканалына килеп эләгүең турында сөйлә әле. Ничек килеп чыкты бу? Син үзең Түбән Камада торасың бит? Әйе. Казанга йөреп, димәк тапшыруларда да төшәсең. Әйе, бу инде 2019 елдан башланып китте. Канал ачылганнан бирле. Әйе. Шаян ТВ кастинг игълан итте. Һәм мин инде шул кастингка барып, үземнең сәләтемне сынап карарга булдым. Һәм бик уңышлы гына кастингны үттем. Һәм Шаян ТВга алып баручы буларак килеп эләктем. Афәрин. Инде шигырьләр дә сөйлим дисең, бәлки тамашачыларыбызга бер шигырь сөйләп китәрсең? Әйе, үзем бик актив буларак, мин инде төрле чараларда да катнашам, алып баручы да, укуны да калдырмыйм, төрле олимпиадаларда катнашам. Һәм минем үземнең турында шундый шаян гына шигырем бар. Әйдә әле. Әтиләре бөтен яктан да алдынгы итәргә тырышкан укучы зары. Әтиемнән алдарак, әниемнән алдарак, чабам мәктәпкә карап. Соңга калсак бит харап. Тәртип булсын һәр эштә. 6-7 дәрестә 4 алмаска кирәк. Артта калмаска кирәк. Мәктәптән соң өйгә дә кайтылам. Сирәк бирәк.
түгәрәктә катнашсаң, җәмәгать эше кала. Онсын үтәми кара. Өлгерә алмыйм. Уф, Алла. Олимпиадага да димлиләр. Мәктәпнең данын диләр. Якла инде син диләр. Музыка мәктәбенә көчләп йөртәниләр. Буш вакыт калмасын дип уйлыйлар әллә ниләр. Төрлечә хәйләлиләр. Миннән кеше чыксын дип көйлиләр, әвәлиләр. Минем кайбер вакытта бушап каласым килә. Дуслар белән урамда уйнап буласым килә. Өлкәннәр шумлана. Кайда йөри бу бала? Берүк инде, соңлама. Теләсәгез нишләгез. Арыдым мин. Уф, Алла. Юк, армадым. Тик шаяртам. Бу бит минем яшәү рәвешем. Афәрин Азария, хәтта менә үзең язган сыман тоела бу шигырьне кем иҗат итте аны? Бу шигырь Хакимҗан Халиковның. Сиңа менә туры киләме аның сүзләре, ничек уйлыйсың? Әйе, әлбәттә, ләкин мин армыйм. Миңа бөтенләй бер ошый, һәм мин инде тырышам Олимпиадада катнашырга, алып баручыда булырга. Афәрин. Бу шундый шаян шигырь. Менә шундый матур, саф татар телендә сөйлисең. Менә шушы татар телен белүең бүгенге көндә чынлап та бик авыр бит яшьләргә, хәтта менә үземә дә безнең татар мөхите җитми безгә. Шушы татарча аралашу җитми. Син шушы яшеңә карамастан татарча шулай матур итеп сөйләшәсең. Нәрсәдә күрәсең син моны? Менә шушы татар теле белү дәрәҗәсен нәрсәдә күрәсең син? Минем уйлавымча, бу миңа гаиләдән чыкты. Гаиләдән килде. Әти-әнием дә, үзем дә, дәвәниләрем дә, без һәр вакыт татарча сөйләшәбез. Ләкин инде шулай да бик күп вакытын көчен миңа бирәләр, әти-әнием таләп итәләр. Дәвәнием, чөнки минем дәвәнием шулай ук иҗади кеше. Ул Актаныш радиосының алып баручысы, диктор, журналист булды. Бик күп матур, яхшы, файдалы тапшырулар алып барды. Бик күп радио тыңлаучылар аңа бүгенге көндә дә рәхмәтлеләр. Әле нәселдән дә килә димәк бу. Әйе. Сәлам җибәрик инде үзенә. Әйе, дәвәнием, мин сиңа сәлам әйтәм, сәлам. Кайнар сәлам җибәрәбез сезгә. Димәк, беренче урында гаилә дисез бит, әйме? Ярар, гаилә. Шулай да күп кенә сүз осталары, язучылар, төрле иҗатчы кешеләр, алар беренче чиратта әле китап та укырга, төрле әдәбият белән кызыксынырга киңәш итәләр. Син укыйсыңмы, кызыксынасыңмы? Әйе, мин бик яратып укыйм татар хулай әкиятләрен, шулай ук төрле энциклопедиялар, галәм турында, кеше тәне төзелүе турында. Димәк, инде хәзер үк әзерләнәсең медицина дөньясына. Әйе, кызыксынам, бик ошый һәм буш вакытымда шулай ук төрле китаплар укыйм. Азалия, менә татар халкында егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дигән әйтем бар. Ләкин ничектер менә бик кызыклы ул әйтем сиңа туры килә бугай. Бүгенге көндә чыннан да хатын-кызлар алга бара, төрле яңа һөнәрләр үзләштерә. Белгәнемчә, бу санап киткән һөнәрләрең, кызыксынуларың ул гына түгел. Тагын нәрсә белән кызыксынасың? Хатын-кызлар өчен бик кирәк һөнәр ул бит инде табынны бизәү. Шулай шуның өчен мин өйрәндем төрле җиләк-җимешләрне матур итеп кисәргә. Чөнки матур табында ашарга да бик күңелле һәм бөтен булган ризыклар тәмле. Ашысы да килеп тора инде. Әйе, ашысы да килеп тора шулай. Бу русча әйтмешли сервировка дип атала инде, әйме? Әйе. Сезнең димәк өегездә дә аш өстәлендә матур итеп бөтен яр бизәлгән, тезелгәндер, әйме? Әйе, әниемә һәр вакыт булышам. Һәм бу һөнәреңне кайларда кулланганың бар синең? Менә әйтеп киткәнемчә, төрле бәйрәмнәргә мин табыннарны, өстәлләрне, җиләк-җимешләрне матур итеп кисәм, һәм без шул җиләк-җимешләрне табынга куябыз. Һәм ул гына түгел, белгәнемчә, тапшырыбызда ниндидер махсус мастер-класс та үткәргәнсең син. Әйе. Төрле алмаларны кисү турында, апельсиннарны. Каналыбызны даими карап баручы тамашачылар аңлагандыр нәрсә турында сөйләшкәнебезне. Һәм ул гына түгел, менә хатын-кызларга хас булмаган бер ниндидер хоббиң да бар бит әле. Шулай дип атасак буламы? Әлбәттә, бу шулай. 7 яшемнән үк мин әтиемне һәр вакыт сорый идем, аптырата идем. Мин машиналар белән кызыксынам, аларның маркалары белән, характеристикалары белән. Минем өчен бу бик кызык. Чөнки инде хәзер әлеге заманда хатын-кызлар да бит машиналарны йөртә, һәм бу минем өчен шулай бик кирәкле һөнәр.
Чыннан да бик үзенчәлекле кызыксыну, алайса сездән берәр машина да сорарга була инде, әйме? Әйе. Хәзер берәр машина искә төшерәм. Мәсәлән, менә Kia Seltos дигән машина, беләсезме? Әйе. Менә шул машина турында сөйләп китегез әле. Нәрсә, мәсәлән, багажнигы нинди зур маның? Ул 430 литр багажнигы. Бу машинада объем двигательнең күләме нинди? 2 литр. А ничә ат көче бар? 149 ат көче бар. Чынлап, Kia Seltos турындамысың бу? Әйе, чынлап. Безнең тамашачылар интернетка кирип киткәннәрдер инде карарга. Әйе. Бу нинди комплектациядә? Kia Seltos престиж комплектациясында. Әйе, безнең тамашачылар интернетка кирип карый башлаганнардыр инде. Мин дөрестер дип өмет итәм. Әйме, Азалия? Рәхмәт, бик зур, чыннан да бик кызыклы шәхес син. Шулай дәвам итәргә язсын. Әле яңадан яңа һөнәрләр үзләштерерсең дип өмет итәбез. Очрашуыбыз соңгы түгелдер дип өмет итәм. Әйе, ала бирсәм. Барыбер сине медицина дөньясында күрмим мин. Барыбер үзебезнең коллегабыз булырсың дип өмет итәм. Шулай да язмышың ничек булыр? Вакыт күрсәтер. Әйе, күңелең ничек кушар, шулай эшлә. Чыннан да син әзер алып баручысың. Мәсәлән, әйдә шушы мизгелдән син үзебезнең НТР каналында һава торышы алып баручысы булсаң, ничегрәк әйтер идең аны? Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Синоптиклар мәгълүматына күз салсак, Түбән Кама шәһәрендә май айы бик җылы көтелә. Температура төнлә 8, көндез 14 градуска кадәр күтәреләчәк. НТР каналында һәр вакыт җылы, рәхәт атмосфера. Шуңа күрә НТР каналы белән бергә булыгыз, дуслар. Чыннан да бездән аерылмагыз. Мин хәтта монда кирәкмим дәсемен, Азалия. Сез бик кирәк. Әйдә, тапшыруны шул кадәр матур итеп башладың, бәлки төгәлләрсең дә үзең. Әйе, әлбәттә. Хөрмәтле тамашачылар, сезгә минем чыгышым ошаса, Instagram шилтәренә кереп, минем өчен тавыш бирә аласыз. Һәм әлбәттә НТР каналыннан аерылмагыз. Нәкъ шулай, мөхтәрәм тамашачылар, эфирда сәләтеңне күрсәт тапшыруы иде. Ильяс Шәйхмәтов, Азалия Кәримова, киләсе очрашуларга кадәр.